Біздің тамашачы достарыбыз, исәнмісіз? Бүгінгі қонағыбыз Шүпірәлі түбегінен шыққан отақлы жыршылар Ғабдулла Рахимкулов, Рафаил Лясов кебек бейік шәхесләрнең мирасын дәвам итүче танылган жыршыбыз, сәнгатьтә зур казанышлар яулаган кеше Татарстанның халык артисты Илсаф. Рәхмәт, бик зурлап таныштырдың мине, матур итеп күрсәттең. Күптән танышып без синең белән, дуслар, ихтирам итәм, әйбәт, горурланам, син безнең үт күрше. Мин Буадан, син Шүпірәлдән. Шулай шул. Әле без адашлар да бит. Исемнәр дә бер Илсурлар. Без инде син белән очрашкач бит бөтен әйбәт кешеләрнең исемнәре Илсур дип килешәбез син белән. Шиткә китмик, чатайып алмыйк үзебезнең темага. Менә синең татар театры сәнгатенә мөнәсәбәтең ничек? Мөнәсәбәтем бик әйбәт. Театрны яратам, хөрмәт итәм. Ул өлкәдә театр сәнгать өлкәсендә үземне зур белгеч дип әйтә алмыйм. Теге бөтен нечкәлекләре белән таныш һәм беләм дип тарихын да башкаларына әйме, ләкин нык яратам. Иң зур менә сәнгатьтә иң зур жанрларның берсе дип әйтер идем. Менә телевидение барлыкка килгәч, интернет әйме заманалары килгәч, бер төрле фикерләр йөргән бит инде, әле дә бар ул театр бетерә ул дип. Әйме. Ничектер менә эстрада инде нык алга киткәч, театр битәчәк инде ул аның. Менә бер кайчан бетә торган нәрсә түгел театр. Шул кадәр ул үзенә бер дөнья, үзенә бер дөнья ул. Ул менә халык әле барыбер ничектер эстрадасыз бәлки үзем шунда булсам да яши алыр иде кебек минем өчен, театрсыз юк. Театр әлбәттә бик сәнгать, сәнгать дип әйтик, әйме. Юкка гына безнең бит инде бабаларыбыз дип әйтик, Кәрим Тинчуриннар, Абдулла Кариевлар, Алексей Камаллар юкка гына халыкка гына бит инде танытмаганнар. Авырлык белән булса да, шул ул бетергә тиеш. Авырлык белән менә әйтеп үттең, ул безнең бик шәхесләребез, театрның башлангычында йөргәннәр бит инде, һәм үзебезнең халкыбызга, татар халкына бик зур бүләк мирас калдырганнар. Менә тәрбияләүдә, халыкны үстерүдә, танытуда, дөньяга чыгаруда һәм гомумән шундый театры булу татарның. Шундый театрлар булу. Ул нинди дәрәҗәдә белемле, алга киткән, укымышлы икәнен күрсәтә инде. Менә син бит инде белеп килдең, кайсы бинада без син белән сөйләшеп утырабыз. Атаклы тарихи Кәрим Тинчурин театры бит инде. Менә мин үзем буа җегете, син Шүпірәл булгач, шуны сорыйсым килә. Менә мин үскәндә, балачакта, безнең якта иң популяр театр, иң яраткан халык тарафыннан яраткан театр күчмә театр иде. Шушы Кәрим Тинчурин театры бит инде ул. Аны менә күчмә театр килә дип сөенеп көтеп торалар. Сездә ничә йөрәге, шулайрак түгелме? Шүпірәл районында син балачактан хәтерлисеңме? Бездә шулай ук. Хәзер исемнәрен хәтерләмим. Берничә генә театр барганым булды. Бер-икедер, күп түгел. Чөнки ул вакытта үтә клубка йөргә дә. Уктышлар куып җөриләр. Ярамый да иде. Аны акчасы да бик югалы. Аны бушка кергә тырыша идек инде, конечно. Арт кишектән. Әтиянеләр бит инде җибәрмиләр, качып чыгасың. Бер сум бирә инде, бер сум яхшы инде ул. Бер сум булса. Шул күчмә театр дип белә идем инде мин, менә шул алар киләләр иде. Булай итеп ниләр килмәгәндер инде, шул аны нык яратып, каршы алып кетип тора иде инде халык. Менә үземдә хәтерлим әле халыкның шул спектакльнең иченә кирип китеп, шунда булган вакыйга белән яшәүләр иде. Аларга кушылып сөйләшеп, шунда игътибар белән карап, инанда бөтен уй кичерешләрне шул артистлар белән сюжет буенча кичереп барып, җылап, анда килеп, аннан соң әле аны берәр атнага бара авылда шуны сөйләп,
Рәхәтләнеп шәйниләр, әйме? Әле ул артистлар инде ничектер квартирага да кирсә әле кайберәүләрне алар инде. Сезгә кергәне юк инде? Юк, иде без ераграк тора идек. Безгә елгаша авылның икенче читенә аны безгә керткәннәр юк. Менә мин үзем шулай. Якын тирәгә шунда. Мин үзем артистлар белән кайнап үстем. Шулаймы? Театр артистлары да керәдер, эстрада артистлары да керәдер, баянистлар керәдер безгә. Фокус күрсәтүчеләр. Ярагансы ну болашақтан истә калган хатирәләр инде сей. Менә бүгенге көндә синең театрга җиргә вакыт таба аласыңмы, бармы? Сирәк булса да барырга тырышам мин. Барырга тырышам. Тинчурин театрында кайчан булдым мин? Бер ара электер. Спектакльнең исеме Яшьләр. Менә аны безнең режиссер түгел, чит ил режиссеры. Bu ne? Serdar rolünde oynuyor. Serdar rejissör üzeri Serdar. Yedeş. Yedeş. Anda Salavat oynadı. Artist mına Karim Tinçun teatrda. Менә шунда булдым. Башта аңламыйчарак утырган инде. Ахырдан менә ничектер гомумән спектакль ахырдан шишелеше ахырда бит инде. Шул режиссерның үзенең тормышына алынган бит. Менә ошады миңа. Гомумән барырга тырышам, Галискар Камал театрына да еш туры килми, ләкин барсам инде нык яратып иченә кереп карарга тырышам. Баргач яхшы җиргә кирәк, театрны ташларга ярамый. Менә син җырчы буларак бит инде ничек уйлыйсың? Җыр сәнгате белән театр сәнгатенең бәйләнеше зурмы? Ул булырга тиешме? Яки алар икесе аерым сәнгатьме, ничек уйлыйсың? Мин уйлыйм, икесе аерым сәнгать дим, эстрада. Менә миңа калса, артык җырлар, анда биюләр, менә кертү театр спектакльләренә кертү кирәк дип уйлыйм. Бу минем фикер. Бәлки мин дөрес түгелдер. Дөресен әйткәндә, эстрада үз юлы, театр үз юлы. Бу тарга кирәк түгел дип уйлыйм мин. Инде аның аермасы да зур бит инде эстрада. Шуңа күрә миңа калса, спектакльләрне артык музыкаль бизәнешләр белән нык күп җырлар кертәбәйме, биюләр, теге, мюзикл дип әйтәбез, шуңа әйләндереп калдыру миңа бик шабыт. Бәлки мин дөрес түгел. Димәк, синең уйлавыңча, татар тамашачысына мюзикл биюк якын түгел димәкче буласың килә инде. Шулай дип әйтергә була. Бәлки ул замана таләпләре буенча ансы да кирәктер инде. Минем спектакльне ничектер татарча карыйсым килә. Юк, әйбәт, ул һәрбер фикер яшәргә хакы бар. Һәрбер кешенең үзенең фикере. Менә минем уйлавымча, мин үзем менә шулай уйлыйм. Табигатьтә бер генә төрле хаклык юк. Шулай инде. Һәрбер нәрсә үзенчә хаклы. Һәрбер кеше үзенчә уйларга хаклы. Һәрбер кеше үзенчә яшәргә хаклы. Иң мөһиме, менә син эстрада җырчысы булсаң да, театр сәнгатен барып яратасың. Менә монысы мөһим. Нык яратам. Актерларны яратам безнең. Монда Карим Тинчуринда театрлар булсын, актерлар булсын, Галискар Камалда булсын, башка театрларда ничектер аралашырга яратам, дус булырга хөрмәт итәм үзебезнең бик инде артистларыбызны, актерларыбызны. Минем өчен театр бик якын. Яхшы, менә бит инде яшерен батыр түгел. Син чып-чын бишәр. Инде Да инде деген. Да инде. Менә читкә куеп та булмый, кирәк тә түгел. Менә шуны әйтәсем килә. Гомумән бит инде театр сәнгате әдәби телдә бара, әйме? Әдәби телдә бара. Менә син ничек уйлыйсың? Мишәр темасы кирәкме театрга? Миңа калса булырга мөмкин, нишләп булмасын. Менә Галискар Камал театрында барды бит инде. Йөрәк маем, Туфан Миңнең. Йөрәк маемнар анда Нижгар якларына барып ирәнеп кайтып. Мин аны Туфан абыга әйткәнем инде. Үзе исән вакытта әйтәм, сез нишләп мишәр эзләп
Сергачка барды кызсаң. Чүпірәлі мұнда ғана еме? Шул дейм, анда қайтқа шайы. Метем шулық бишерлер бетінде, шулық диалект, шулық ғырып ғадет. Ағар ерағырақ ізлеп барғанлар еді мишерлі. Мен бик ұшады, мен бірінші тапқыр қарадым спектакльді. Ondan sonra көрсету, ғырып ғадетлерін ешейшін, көрсету керектір деп ойлаймын, нешлеп керек болмасын. Әдәби тіл әлбәттә, енді ол біздің татар тілі, әдәби тіл болып барға дейіш біздің татар тілі, әдәби тілі, сөзде yok. Бұлай шушы yoqtan көрсеткенде, тағын бітені кірәшін, кергер екеулері, оны ненің мотор спектакльден теги хаман корап туймаслык биден артистлар алышын нытса да инде ничә буын шуңа күрә керектер дип уйлыйм. Төрле без татар дип яшибез, татар дип язылабыз, ләкин менә шундый яшәешне күрсәтү миңа калса андый юнәлешләрне бердән ашар түгел. Жақшы, енді олданырақ сөйлештік бет, енді сенің мюзиклға жырды театрда. Жоқ, мюзикл Міне сәбәтіңді. Міне әгерде келсек, драма білән комедияға. Ол өлкедегі сеңа қойсысы көбірек шей драма ма, комедия ма? Міне бары бір қазір гүмен енді шынды не бара. Кіші бик қазір эстрадада болса да ол, жырларынан алсақ та, қолапның бек ойлап ішке кіріп интегесі келмей. Нық ойланып отырып, ішке кіріп, қазір жеңілірек жырларына яраталар. Көбірек секіріп бей тұрған, дұрсын әйткенде енді, іштелігі болмаса да яра енді, шында біраз тоқмақ болса, жеткен. Қызғанышқа қаршы. Аның спектакльда да халық ғылмен бір көп майыралса да шул тамашашы бетенді. Шул бетенді ол. Алар шулай ұқты уже қазір көбірек жеңілірек спектакльдар комедияға тартыла деп ойлайм. Көбірек шонда комедийный спектакльдар бетенді біздің тулы заллар, тулы аншылықтар біле бара. Ләкин драмасыз болмайын шулай ұқ. Адаш, драмасыз болмай, нешегенде келітігіне қолдырып болмай бетенді. Репертуарны іштәлеклі, біздің классиклар, әсерлеріне де, пьесаларына да ұнытмайша, оларны да сәхнәләштіру керек деп ойлайм. Яқшы, сен фикір. Әнәттігі жеңілірек деген еске түшті менің бетінде сенің концертларында алып барған шақлар болды. Мен шуннан білесің, сән хәтерлейм. Міне, тек сәхнәге шығарайын алып бару үшін шығарасың бетінде халық артисті, Татарстанның халық артисті Илсақ деп шығарасың да, жырлай, міне әсәр мәзәклер сөйлейсің. Шул концерттасын екінші екеніне сөйләшсәләр, тамашашылар, Илсақ концертіне бардық әлі, келген ие. Шунда сұрасам, алып барушысы бар емісің? Бар ие? Кім ие? Бар ие шунда біреу, кілдірді, қатырләмейм. Міне шундай міне сәбәт бар. Бұны сұра келішәсің мі? Мен шуның білән еткенім бар, бәрілішкенім бар деп айтасым келер. Бар енді андай нәрсе ол, ғымымен өзіңнен де келіп сұраушылар, яратам да енді теге жырыңны, сол жырың исемің нешек әлі сенің деп дейін. Исте қалдырмаушылар. Бар енді. Андай да шырай. Аннан сын тағын менің өзімше традицион сұрау деп айтасым келе. Сен эстрада болуғына туйдырмай екен, бәлки тирән көңілде отыра тұрғандыр, бірер түрлі спектакльде роль ойнап бараға тілеген туғаны жоқ ма? Ойнарға туры келген жоқ. Балашақта... Жоқ, ойларға тілеген. Балашақта болғанда... Балашақта мектепте ендер кішкенеген рөллерді ойнаған болар еді енді. Сонда нелер. Лекен менің тілегім yok түгел еді, бар еді, ғымыр бойына. Нендер бір спектакльде, түгел кинода ойнайсам келген. Киноға чәсім келген еді. Бәлкі сің түгілдір әлі, бәлкі бірер шондай кинорежиссерлар көріп алып, менде зор
талант иесін. Или де театр режиссерлары. Бәлки шақырырлар. Фактура деген шинче. Фактура нәйбәт. Фактура былай, Аллаға шүкір. Білсін қыдай болсын. Аннан соң бітелі ойнау таланты да керек. Шуңа көре. Ансан инде иретелер әзме көпме? Аңды тілегім бар, иде де, әлі де бар. Жарар, бәлки шонда ишет өчө болар. Менә шу тапшырыгы карап. Аннан соң менә тагын инде шундый сорау. Гомумән үзеңдә ишеңдә ничек уйлыйсың, театр, татар театр сәнгатенә нинди теләкләрең бар? Нәрсә дип нинди теләктеләр идең? Теләкләре бу сорау минем өчен җиңел түгел, авыр. Чөнки монда мин ничектер ниндидер киңәшләр, нәрсәләр биреп утырырга әйтеп үткән, инде башта үземне зур теге специалист дип санамыйм. Теләкләрем гади генә минем. Шулай татар телен саклап, үзебезнең халыкка бара торган, ошый торган спектакльләр куеп, бик күп тамашачылар җыеп, шушы юлдан барырга миңа калса, мин бернинди дә монда тәнкыйть ягын әйтә алмыйм адаш, дөресен әйткәндә. Ул яктан бәя бирә алмыйм. Миңа калса бүгенге көндә бик әйбәт бара. Татар театр сәнгате. Бар тик уңышлар телегенә алам. Менә синең бу җавабың беләсең нәрсә күрсәтә синең йөзеңдә. Син бик тә тыйнак, итәгатьлек икәнлек күрсәтә. Чынлап та ул теге синең җавабыңда шундый теге ноталар җанры дип әйтәсез килә. Акыл бирелешен үзең акыллы булырга кирәк, әйме? Әйе, шул. Бигрәк тә шушы өлкәдә. Шушы өлкәдә. Акыл биреп утырырга була инде, нишләп аны? Әйе, акыл сатып утырып була. Монда алай эшләргә кирәк монда. Дөрес түгел дип әйт. Шуңа күрә безнең менә шундый безнең районнан чыккан шулай зур артистларыбыз менә Әхидият абый Султанов, оннан соң Ринат абый Тажетдинов, тагын команда Сафин, кем әле яшь артистларга керәлем. Шулай Камал театрында. Хәтерләмисеңме? Шулай безнең районнан Чүпрәледән. Яхшы. Тагын да шактый бар артистлар. Шуңа күрә менә бар тик горурлана гына алам. Үзебезнең шундый зур артистларыбыз белән үзебезнең юктан чыккан. Горурлана белү бик яхшы хис ул. Чөнки син димәк теге масая торган гадәтең юк, үзеңнекеләргә горурлану, ул ярата белү зур хис. Инде үзебезнең театр сәнгатенә, гомумән татар сәнгатенә, җыр сәнгатенә уңышлар телик. Сиңа шәхсән үзеңә тагын да зуррак үрләр яуларга язсын. Инде теге Татарстанның халык артисты дигән исемең бар. Россия күләмендә дә монсы ниләр алырга язсын, дәрәҗәләр булсын. Амин, рәхмәт. Теләкләрең өчен адаш. Чакырган өчен бик зур рәхмәт. Менә күрешкәндә юк инде, шактый булды. Менә сәбәп чыкты күрешергә. Шуңа күрә тамашачыларыбызга бар тик изге теләкләрем. Исән-сау, шул кая театр залларындамы, концертмы? Безнең өлкә концерт инде эстрада, күбрәк шушында күрешик. Концертларга килегез. Безгә синең концертта килеп, сиңа безнең спектакльләргә килеп күрешү күбрәк шулай булсын. Җайлары чыгартасың. Шулай уңышлар телим һәр кайсыбызга. Сиңа да, чөнки Илсур да булгач, Якташ та булгач, хөрмәт итәм, яратам дип әйтер идем. Шулай аралашып яшәргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт килгәнең өчен, уңышлар. Сезгә дә уңышлар.